Мәгариф һәм фән министрлыгының рәхмәт хатын тапшырырга рөхсәт итегез. Hürmetli Zülfire Alfred kızı. Tataristan Respublikası Мәгариф һәм фән министрлыгы милләтебез алдындагы хезмәтегез, татар халкының телен, мәдәниятын үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләрегез өчен сезгә олы рәхмәтен белдерә. Алдагы елларда да безнең үзара аралашып яшәүебез дәвамлы һәм милләтебез өчен файдалы булсын иде. Сезгә татар рухын үстерүдә яңа иҗат уңышлары, киләчәк буын кешесе тәрбияләүдә нык ихтыяр күрсәтелибез. Ихтирам белән министр Илсур Гәрәй улы Хәдиуллин.